Bu lentani nechataga o'ylaysiz? Машина qo'yamiz. Mashinaga qo'yasiz. Narsa uchun mashinaga qo'yasiz? Patriot, Татарстан. Bu ishni ishladik. G'abla To'qayning 700 yilligini bag'ishlab, tatar baxti uchun men jon atarman, tatar bet men o'zim dashin tatarman deb yozib qoldirgan zamonida G'abla To'qay u shun ma'noda tatar xalqi uchun, tatar millati uchun yashagan, yonib kuygan. Шуңа күрә татар халкының уянышын күрергә теләгән безнең Тукайыбыз. Шул хөрмәттән Габдулла Тукайның тууына 700 еллыгы тулуыңайдан да без шул Татарстан байракчылары таратырга булды. Без дә Тукайның юлын дәвам итәбез бүген. Татар милләтен әле дә уятырга телибез. Ул әле дә уянмаган. Һәм дә үз заманында Тукай милләтебез үлгәнме, әле йоклаганмы дигән сорау язып калдырган. Шул сорау да бүген беркайчан да булмаган сыман актуаль. Ул милләтебезне уятыр өчен, аның биоздан йокыдан чыгарыр өчен без шул дәүләтчелек символларын, Татарстан тасмаларын таратабыз. Һәм дә Тукайның рухына барып ирешсен иде бу чарабыз. Милләтебез уянсын иде. Халкыбызда бу тасмаларны кулга алгач горурлык хисләре уянсын иде дигән теләктә оештырабыз инде. Анча уйлыйсың, менә мондай тасмалар белән татарны уятып буламы? Син йоклаган дип әйттең бүгенге көндә татарны. Бу тасма билгеле булганча милли хис, дәүләтчелек һәр вакыт ниндидер милли байрак, милли символикадан башлана, беренче чиратта байрактан башлана. Бу Татарстан байракчыклары сыман ясалган тасмалар ул безнең дәүләтчелек символы һәм әлбәттә аны алган кеше һәр үзенчен татар дигән кешесендә горурлык хисе уяна. Мин бит татар, бу минем дәүләтем, бу минем байрагым дигән сүзләр уянырга тиеш һәм ушулай да һәм бу әлбәттә чара зур йогынты ясый дип саныйм. Чөнки кеше күрә, аңлый, әле татарлык бар, татарлык исән һәм дә Тукай исеме белән дә татарлык алга таба да дәвам итәчәк. Бу тасмаларны тарату Тукай рухы, татар рухы исән икәнен аңлата. Biz менә шулай горурланып телибез. Ата-бабаларның тарихы. Үзебезнең татар халкы. Бөек халык. Бу безнең халкыбызның байрагы беренчеле. Һәм безнең халык бөек халык. Ничатасыз бу лентаны? Бу лентаны сатышакмын. Бер җиргә алып куячаксызмы? Истәлектә хәтергә. Мин татар икәнемне онытмаска.